Мин яратам сине Татарстан җырын белмәгән кеше юктыр. Шагыйрь Роберт Рәкыйпов һәм композитор Роберт Андреев иҗат иткән җыр чын мәгънәсендә халык гимнына әйләнде. Бу көннәрдә Яков Емельянов исемендәге мәдәни үзәктә Габдулла Тукай исемендәге премия лауреаты 60-тан артык җыр авторы Роберт Андреевның иҗат кичәсе булып узды. Казанның Яков Емельянов исемендәге мәдәни үзәгендә рухландыргыч халыкчан җырлар гөрләде. Бу Әлмәт милли мәдәни үзәгенең иҗат коллективы, яшьлек халык уен кораллары ансамбле һәм солистлары. Кичәдә җырчы композитор Роберт Андреев популяр җырлары белән тамашачыларны сөендерде. Мин менә шушы яшьлек ансамбленә солист булып эшкә урнаштым. Хәзер менә күп җирләрдә Пушкин картасы буенча концертлар белән йөрдек. Халык безне күрә, без халыкны күрәбез, шулай итеп тыгыз элемтәдә аралашта булабыз. Безне шул сөендерә, безгә илһам өсти. Матур милли киемнәр, күңелгә тия торган көйләр, халык уен кораллары, тамашачылар бу концертны күптән көтеп алган. Җырчыларның күңелгә үтеп керердәй башкарулары беркемне дә битараф калдырмады. Мин уйлыйм, Әлмәттә, Чаллыда, Түбән Камада, кайдадыр Баулыда, Сарманда яшәүче талантлы кешеләрнең һәр вакытта да андый мөмкинлекләре юк. Менә шуңа күрә без үзебезнең тамашачыбызга, Казан халкына, республика халкына менә шушы изоляциядә түгел инде, ничектер менә ераграк җирләрдә яшәп, иҗат итүче кешеләрне дә үзебезнең шундый асылташларыбызны да күрсәтергә бурычлыбыз дип саныйбыз. Биредә керәшен җырларын башкаруы белән танылып килүче Инзилә Мостафина залдагыларның күңеленә аеруча хуш килде. Керәшен халкына гашык, аларның җырларын тыңлыйм, аларның җырларга тырышам. Безнең һәр көн диярлек матур чаралар, матур концертлар, мероприятиялар битеп бара. Менә шушы бер бүгенге чараны матур гына үткәреп җибәрдек. Һәм әлбәттә безнең халкыбызга, безнең тамашачыга бик ошады. Кичәдә Роберт Андреев "Айҗаны китмә инде, мин яратам сине Татарстан" һәм башка бик күп җырларын башкарып тамашачыларның күңелен яулады. Миләүшә Гальфанова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.